Ярдәм Хәйрия вакыфының күңел белән күрү һәм ишетү дип исемләнгән курслары Россия президенты фонды грантларының 100 иң яхшы проект исемлегенә кергән. Вакыф эшчәнлеге турында тулырак Мөршидә Җихан язмасында. Күңел белән күрү һәм ишетү проектының максаты күзләре күрмәгән һәм начар күргән кешеләргә тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итү. Ярдәм Хәйрия фондының әлеге проект белән беренче генә грант отуы түгел. Республика буенча фонд президентлык грантлардан алсак, иң зур проектларның берсе. И шушы безнең өчен бик сөенеч, шатлыклы шундый вакыйга. Тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Гыйлметдинова хәбәр итүенчә, отылган грант 9 миллионга якын, ә бу исә ел әйләнәсе 7 тапкыр сәламәтлеге шикле кешеләр өчен курслар уздырырга мөмкинлек була дигән сүз. Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм бик начар күрүчеләр Луи Брайль системасын өйрәнә, санак компьютерны үзләштерә, спорт белән шөгыльләнә. Кайсы бер кеше уйларга мөмкин, менә мәчет булгач, димәк, анда дин фәне генә өйрәнеләдер, дин сабагыннан кала берни дә укытылмыйдыр дип уйларга мөмкиннәр. Ә безнең үзенчәлеге шунда, без дөньяви фәннәрне дә өйрәтүгә игътибар итәбез. Курслар аралашу, тирә-якка яраклашу сәләтен, төп көнкүреш гадәтләрен формалаштыра. Күрмәүчеләр курслары булганда җыелабыз да, шунда алар белән бергә идарә итәм. Анда әзрәк безнең бит бөтен Россия буенча сукырлар. Аларны җыям оештырам, чакырам. Аларны чакырам, җыям, туплыйм. Булай итеп бик алар канәгать, монда килүләренә бик шатланалар. Шушы көннәрдә күрмәүчеләр һәм бик начар күрүчеләр өчен оештырган курслар тәмамлана, ләкин социаль хезмәт, ярдәм күрсәтү һәм яклауга багышланган грант хисабына күрмәүчеләрдән тыш начар йөрүчеләр, хәрәкәтләре шикле булучылар да реабилитация уза. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.